Татарстанда кең кулачлы санитар эшкәртү башланды. Җәмәгать транспортын, тукталышларны, торак йортларда подъездларны дезинфекциялиләр. Барысы да ковид йогышы таралуга каршы юнәлдерелгән чаралар. Вирус кайда күпме саклана, аңа каршы нинди саклык чараларын күрергә кирәк? Бу турыда алдагы язмада. Соңгы пассажир автобуска кирүгә тукталышны вакытлыча ябалар һәм дезинфекциялиләр. Махсус эретмә белән пыялаларны, тоткычларны, эскәмияләрне җентекләп юалар. Әлеге өстлекләрдә вирус 3 көнгә кадәр сакланырга мөмкин. Дезинфекция һәм тукталышларны юу гадәттә атнага 2 тапкыр үткәрелә. Нигездә тәүлекнең караңгы вакытында эшлиләр, берничә сәгать эчендә генә дә йөзләрчә тукталышны чистарталар. Җәмәгать транспортында көн саен дезинфекцияләнә. Кондукторлар төшке аш вакытында салонны юа. Соңгы тукталышта инде салонны ныклап җилләтәләр. Белгечләрнең әйтүләренчә, коронавирус кеше тирәсендә бер тәүлеккә кадәр, металл һәм пластик материалда 3 көнгә кадәр сакланырга мөмкин. Кәрәзле телефонда вирус йоктыру чыганагы булып тора. Безнең гаджетлар һәм смартфоннар иң пычрак урыннарның берсе. Инфекция йогышларын үзләрендә саклыйлар. Мондый электрон җайланмаларны даими рәвештә дезинфекцияләргә, нигездә шәхси гигиенага һәр вакыт игътибар бирергә кирәк. Масштаблы дезинфекция торак йортларда да бара. Чаллыда подъездларны көчәйтелгән дезинфекциялау режимына әйләнеп кайтканнар. Антисептиклар белән тәрәзәләрне, баскыч тоткычларын, почта тартмаларын юалар. Белгечләр саклык чараларын искә төшерә. Бу битлек һәм социаль дистанция гына түгел. Антисептикларны да, дезинфекторны да кулланырга кирәк. Аларның аз күләме дә бактерияларны, шул исәптән коронавирусны юк итә ала. Чулпан Амери, Айнур Вәлиәхмәтов, Сергей Павлухин һәм Любовь Захарова, Татарстан яңалыклары.